Bugün min seni özümnün bek көп bilüşen dostum bilen tanıştıram. Selam, min Notebook. İsmim İngiliz tilinden qo'yin daftari deb tarjima etiladi. Tek min g'adiy bloknot qana tugul, shipshin kompyuter. Kompyuter? Ул шундый зур, син кичкенә генә. Әйе, min kompyuterdan жинак булуым һәм күпмедер вакыт электр кешеннән башка да эшли алуым белән аерылам. Кешеләр мине үзләре белән төрле җирләргә йөртә ала. Кара әле, ноутбук, сине кем уйлап тапкан соң? Җиңел, уңайлы, электр кешеннән башка да эшли алырлык компьютер ясау идеясе 1968 елда Колорадо университетын тәмамлаган Алан Кейнның башына килә. Аның фикере буенча, бу техник җиһаз куен дәфтәреннән зур булмаска һәм бик җиңел булырга тиеш була. Тик бу елларда аның идеясеннән галимнәр һәм белгечләр кычкырып көлә генә. 1975 елның сентябрендә IBM компаниясе тарафыннан беренче ноутбук ясала. Аның авырлыгы 20 килограмм, бәясе $20,000 була. Мондый техниканы бары тик инженерлар һәм галимнәр генә куллана. Гади кеше өчен ул искиткеч кыйммәт була. 1979 елда Вильям Могридж хәзерге ноутбукны хәтерләтә торган техник җиһаз ясый. Тик бу җайланманың хәтере бик кечкенә була һәм ул электр кешеннән башка эшли алмый. 1981 елда эшмәкәр Адам Осборн электр кешеннән башка эшли алучы ноутбук уйлап таба. Осборн 1 дип аталган бу ноутбукның көчле процессоры, зур булмаган мониторы була, бәясе $1,000 артмый. Тора-бара ноутбуклар күпләп ясала башлый һәм бөтен дөньяга тарала. Бүген без ноутбукларның ниндиләре генә юк. Төсләребез, материалларыбыз, эшләү куәтебез һәм әлбәттә бәяләребез төрле. Тик барыбыз да кешеләргә аралашырга, мәгълүмат табарга, пляжда яисә кафеда утырган килештә эшләргә ярдәм итәбез. Бигрәк уңайлы һәм җайлы техника икән син. Үзең җыйнак кына, мөмкинлекләрең шул кадәр күп. Әйе шул. Кечкенә генә булсам да, мин компьютердан ким түгел. Мониторым да, клавиатурам да, микрофоным да, бармак ярдәмендә эшли торган сенсорлы панелем дә бар. Камерам мониторымның өске өлешендә урнашкан. Кешеләрдә баш мие булса, минем процессорым бар, ә миндәге бар мәгълүматны хәтер картасы саклый. Көчле аккумуляторым миңа электр кешеннән башка да эшләргә мөмкинлек бирә. Кара әле, ноутбук, син техник супермен булып чыктың бит әле. Әллә ватылмыйсың дамы? Менә бу кагыйдәләрне истә тотсаң, мин озак хезмәт итәрмен. Мине дымлы җирдә, мәсәлән, юыну бүлмәсендә кулланма. Миңа су, чәй, сок түкмә. Мин судан куркам. Мине дөрес итеп сүндер. Моның өчен эш өстәлендәге эшне тәмамлау командасын куллан. Тимәмә генә басып куйма. Мине өстәлгә яисә аны хәтерләткән каты өслеккә куеп эшлә. Диван, мендәр, минем вентиляциямны каплый. Һәм мин бик тиз җылынам һәм хәтта пешәм. Мине берәр җиргә алып барырга уйласаң, махсус букчага тыгып бар. Миңа анда шул кадәр рәхәт. Дуслыгыбыз нык һәм озак булсын.